Безнең традицион ярыш, ел саен без менә район башлыгы призына язгы каникулда үткәрәбез бу ярышларны. Ике көн дәвамында, чөнки безгә ачыкларга кирәк, кемнәр белән без дальше барабыз. Монда ике җиңүгә хәтле мөмкинлек бирәбез балаларга. Шуңа күрә бу иң мөһим ярышларның берсе булып тора. Шушы ярыштан чыгып, алга таба без балаларны әзерли башларбыз дисәк тә дөрес була торгандыр. Бик зур рәхмәт, әлбәттә, тренерларыбызга. Анваров Илфир, әлбәттә, Нургалиев Ришат, менә Сираев хәзер үсеп килә безнең, Шәмсиевлар, Садриевлар, укучылар. Бу менә егетләребез костяк, уже Актанышта тренерларның костягы формироваться итә дисәк тә дөрес була торгандыр. Әле менә шул ук кадет мәктәбе, Насыриев Камаевында менә шөгыльләнә, технология техникумы күренә башлады безнең. Шуңа күрә директорлар басып тора. Сезгә бик зур рәхмәт. Без көрәшче халык. Без татар халкы, без икмәкле халык, игенле халык, без татар көрәшеннән башка яши алмый торган халык. Шулай булгач, мин чын күңелдән сезгә рәхмәт әйтәсем килә, котлап китәм соңгы җиңүләр белән. Суксы егете Рәсәй чемпионы калды, Пучы егетләре икенче урынны алдылар. Зур җиңү бит инде бүгенге көндә. Зур горурлык, район өчен зур горурлык. Молодцы, егетләр, так держать, киләчәктә дә Актаныш татар дөньясына Рәсәйгә, дөньяга әле көрәшчеләр бирер дигән зур өметтә калам мин. Бик зур рәхмәт. За волю к победе! Шулай ук безнең Әлем авылыннан Айнур Әгъләмов. Рәхим итегез. Ана бәләкәй генә матур гына көрәшчеләр ул. Һәм инде безнең шулай ук иң матур алым күрсәткән Ленар Шакирзянов, Шөгәнә авылыннан, башлангыч мәктәп. Рәхим итегез. Бу безнең киләчәгебез, киләчәк көрәшчеләребез менә. Бер биш елдан күрсәгез, Сабан туйларында булачак. 25 килограммга кадәр өченче урын өчен бүләкләргә чакырыла. Рамазан Әнвәров, беренче мәктәптән. Икенче урында Гадел Әнвәров, беренче мәктәптән. Һәм беренче урында әле дә Раушан Әхмәтов. Рәхим итегез. Ике Әнвәров, бер Әхмәтов. Икесе дә безнең бүгенге ярышларның баш судьясы Илфир Әнвәровның малае икенче урындагысы. Һәм инде зинһар өчен подписьләрне куегыз, яза беләсез. 28 килограмм. Кучыдан өченче урын өчен Самар Әмиров. Икенче урын өчен Тылсым Башлангыч мәктәптән Салих Әнвәров һәм беренче урын өчен беренче мәктәптән Әдел Нургатин. Рәхим итегез. Кемнәр бүләк ала, имзаларын куя, килеп, стройга басасыз, таралмагыз, бәйрәмнең ямен җибәрмәгез. Рәхмәт. 30 килограмм. Өченче урын өчен Ямалыдан Рөбил Нургалиев, Рәбиби. Икенче урын өчен Ямалыдан Булат Шәймөхәммәтов. Беренче урын өчен Пучыдан Ильяс Шәмсиев. Ямалы, Ямалы, Пучы егетләре. Шәмсиев Ильяс, Россия чемпионы Шәмсиев Илназның бертуган энесе. 32 килограмм, өченче урын өчен Ямалы мәктәбеннән Ринар Сафиуллин, икенче урын өчен Әлем мәктәбеннән Илфир Хөҗҗәтов, ә беренче урын өчен Беренче Актаныш мәктәбеннән Радмир Хаҗиев. Рәхим итегез. Рәхмәт, егетләр. 36 килограмм, өченче урын өчен Пучыдан Нурислам Насретдинов, икенче урын өчен Ямалыдан Камил Кашапов, беренче урын өчен Актанышлы беренче мәктәбеннән Илфар Газизов. Рәхим итегез. Истәлеккә фото. 40 килограмм. Өченче урын өчен Туган мәктәбеннән Илдар Сафиуллин. Икенче урын өчен Исәнбаш мәктәбеннән Гадел Исламов һәм беренче урында Беренче Актаныш мәктәбеннән Муса Анваров. Әзерләнә 43 килограмм. Өченче урын өчен 43 килограмм Беренче Актаныш мәктәбеннән Ислам Мирзаев. Икенче урын өчен Актаныш Икенче мәктәбеннән Ринат Сәхибкенов. Һәм беренче урында Актаныш Беренче мәктәбеннән Искәндәр Басыйров. Әзерләнә 46 килограмм. Өченче урын өчен Пучыдан Айза Нургалиев, икенче урын өчен Тансуксудан Фирзә Галиева һәм беренче урын өчен Тансуксудан Альмир Муллаянов. Рәхмәт егетләр. Әзерләнә һәм чакырыла 50 килограмм. Өченче урын өчен беренче мәктәптән Әмир Синаев. Икенче урын өчен Актаныш беренче мәктәбеннән Рөстәм Шакирҗанов. Беренче урын өчен Кадет мәктәбеннән Газинур Хаиров. Әзерләнә һәм чакырыла 55 килограмм. Өченче урын өчен Актаныш беренче мәктәбеннән Гомәр Латыйпов. Икенче урын өчен Кадет мәктәбеннән Рүзил Мөкыймов. Беренче урын өчен Ямалы мәктәбеннән Салават Кашапов. Әзерләнә 60 килограмм өстәләккә фото һәм чакырыла. Технология техникумыннан Ленар Вакилов өченче урын өчен, Галинур Харисов һәм инде Туйчыдан Салават Гыйлемов беренче урын өчен. 65 килограмм. Өченче урын өчен чакырыла Рифат Локманов, Әлем мәктәбеннән. Икенче урын өчен Багана мәктәбеннән Корбангали Рафи. Ә беренче урын өчен технология техникумыннан Нәргиз Харисов. Әзерләнә һәм чакырыла өстәлгә фотодан соң 75 килограмм. Өченче урын өчен кадет мәктәбеннән Даниил Мароков, икенче урын өчен икенче Проташ мәктәбеннән Ильяс Тарасов һәм беренче урын өчен Тансуксу мәктәбеннән Заһир Шәйхәйдәров. Әзерләнә һәм чакырыла 75 килограммлы югары укучы авырлыгы. Технология техникумыннан өченче урын өчен Тимур Муллахметов. Икенче урын өчен Пучыдан Айнур Фатхуллин һәм Пучы егете Илназ Шәмсиев. Рәхим итегез, егетләр. Әзерләнә команда беренчелеге. Тугыз еллык мәктәпләр арасында команда беренчелегенә безнең чыга Богада тугыз еллык мәктәбе командасы. Рәхим ит, Васил Арсенович. Икенче урында безнең Яңа Әлем тугыз еллык мәктәбе командасы. Беренче урында безнең Ямалы тугыз еллык мәктәбе командасы. Рәхим итегез, егетләр. Өч ветеран кубок үзегездә кала торган истәлеккә. Үзегезгә. Татьямалы Төп гомуми белем бирү мәктәбендә берничә ел инде уңышлы гына менә көрәш түгәрәге эшләп килә. Безнең тренерыбыз Бикмөхәммәтов Айгиз спорт мәктәбеннән килеп шөгыльләндерә балаларны. Атнага өч тапкыр алар шөгыльләнәләр. Бик теләп, бик яратып йөриләр инде көрәшкә. Ун укучы йөри. Менә бу ярышларга безнең хакимият башлыгы призына уздырылган ярышларда җиде көрәшчебез катнашты. Шул җиде көрәшченең бишесе финалга чыктылар һәм бишесе призлы урынга лаек булдылар. Без чын күңелдән горурланабыз инде үзебезнең егетләребез белән. 29 гына бал укучылы шушы кечкенә генә мәктәптән шушы кадәр уңышлар булгач инде безгә тагын да алга таба тырышып эшләргә, алар безгә көч биреп торалар. Кая гына барсалар да, призлы урынсыз кайтканнары юк. Моның өчен инде Бикмөхәммәтов Айгизгә чын күңелдән рәхмәт белдерәм, менә мәктәп җитәкчесе буларак. Бик зур рәхмәт. Һәрбер көрәшкә балалар ныклап әзерләнәләр һәм инде менә һәрбер көрәш аларга алдагы җиңүләргә стимул булып тора. Алдагы җиңүгә менә һәрбер үзенең көндәшләрен беләләр алар райондагы. Менә мин шуны җиңсәм, шуны җиңсәм дип киләләр ярышка. Һәм менә бүгенге ярышта җиңгәч инде аларның республикакүләм ярышта менә Президент кубогына уздырыла торган ярышка да катнашачаклар, Алла бирса. Бу җиңүләр, бу ярышларда да алар җиңүгә ирешсеннәр иде дип теләп калам. Азгын өстенлекле Яшәп Мусалова TV юлына да чыгып барды. Шәһәрдә Ризаның быелгы елда Россия беренчелеге чемпионы, 63 килограммда. 2003 елда Заһид, 2006 елда Харасов Ильяс. Узган елгы Татарстан призеры 60 килограмм авырлыгында үз яшьләре арасында. Игътибар һәм кисәтү! Сездә җиңү үзәге дә. Россия беренчелеге җиңүчесе Татарстан Республикасы призерын җиңде.